Үзешчән театр коллективларының «Театр ул милли хәзинә» исемле район конкурсы Мөслим мәдәният йорты планы нигезендә үткәрелә. Авыл мәдәният йортлары бу чарада ел саен актив катнаша. Быел иң яхшы дип табылган 7 спектакль Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йорты сәхнәсендә куела. Районыбызда ноябрь-декабрь айларында «Театр ул милли хәзинә» исеме астында үзешчән һәм халык театрлары конкурсы безнең бик актив рәвештә үтте. Шушы конкурста җиңүче 7 коллективны менә Мөслим район сәхнәсенә без чакырдык. Бик матур, тәрбияви, көн кадагына туры килгән әсәрләр күрсәтелде. Узып баручы атнада Ташлыяр һәм Мәләтамак авылы мәдәният йорты үзешчән театрлары Мөслим сәхнәсендә имтихан тотты. Ташлыярлылар Фуат Садриевның Җәмиләнең җенләнүе комедиясын тәкъдим итте. Ташлыяр мәдәният йортында эшләп килүче Тамчылар зурлар театры ел сайын үзенең репертуарын яңартып үзгәртеп тора. Быел без Фуат Садриевның Җәмиләнең җенләнүе комедиясын сайладык. Халык бик яратып кабул итте. Театр көлдерә дә, елата да. Авыл халкы спектакльләрне ел сайын зарыгып көтеп ала. Зал тутырып, үзешчән артистларның чыгышларын карарга килә, алкышларга күмә. Театр халыкны берләштерә торган уникаль күренеш буларак яши. Ташлыяр үзебезнең күрше авыл буларак, менә кызыксынабыз без аларның һәрберсе белән иҗатлары белән. Үзебездә яшь вакытта шулай театрларда уйныйдык. Театр коллективларын без һәрвакыт шулай карарга яратабыз. Геройларның кичерешләрен күңелләр аркылы үткәрәбез. Район мәдәният йортында спектакльләр 17 февральгә кадәр барачак. Мөслим сәхнәсендә чыгыш ясаячак коллективлар арасында әле тагын Олы Чакмак мәдәният йорты үзешчән театры һәм районыбызның 4 халык театры бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.